Чираттагы кытлау сәләме Самара шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Аксенова Нурия Хансевер кызы каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Иркия, энесе Раил тормыш иптәше Алсу, сеңлесе Әлфия тормыш иптәше Марат, кызы Лилия тормыш иптәше Радик, кызы Раилә, оныклары Элина, Камила, племянниги Ринат тормыш иптәше Эльмира, племянницасы Гүзәл тормыш иптәше Александр, племянниги Ринат тормыш иптәше Алсу, племянницасы Алия һәм племянниги Захар кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз балам, яраткан апабыз һәм сеңлебез 1974 елның 11 ноябрендә якты дөньяга аваз салды. Авыл мәктәбен тәмамлап, Самара шәһәрендә белем алуын дәвам итте. Кулына дипломын алгач, гомерлек мәхәббәтен очратып, яратышып гаилә кордылар. Шул дәвердә 2 татлы балалары туды. Безнең кадерле кешебез салкын көз аенда туса да, бик җылы күңелле һәм олы йөрәкле кеше. Аллага шөкер, дөньяга тудырган балам бик михрибанлы, ана хакын хаклап яшәүче, бар кардәшләренә дә ярату, хөрмәтләү хисе белән караучы кеше. Шөкер Аллага, бер генә көндә минем аның өчен йөзем кызармады. Еракларда яшәсә дә, ул барыбызның да хәлен көн саен белешеп яши. Хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Гаиләсендә ул хөрмәт ителгән әни, эшендә дә аны бик яраталар. Кадерле, сөекле кешебез. Рөхсәт ит ихлас күңелдән сине матур туган көнең белән котларга. Туган көн ул шатлыклы да, сагышлы да бәйрәм бер рәттән. Чөнки һәр туган көн саен яшь арта. Ләкин синең яшең арту бары тик файдага гына. Бәхетле булып, туганлык хисләрен сүрелдермичә, шатлык кайгыларыбызны, серләребезне бүлешеп, матур килеш аралашып яшик алдада. Бар хыялларың чынга ашсын. Балаларың, күз нурларың синең йөрәгеңне тынычландыра ала торган шатлыкларың булып үссеннәр. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Газиз балам диеп кулга алдым. Ак биләүгә биләп үстердем. Тал бишеккә салып тибрәткәндә хыял диңгезләрен мин гиздем. Син шәшәкле, назлы язым, бакчамдагы багалмам. Бар назымны сезгә бирдем. Син бит алтын баганам. Бүген синең туган көнең кызым, гөлләргә күмелгәнсең, үзең дә шәшәкләр кебек килешле киенгәнсең. Телим сиңа күркәм дуслар, гаилә бәхете, шатлык сирпеп тусын таңнарың, ышанышың сүнми балкып яшә, мәхәббәтнең телим кайнарын. Җылы күңел, күркәм караш белән һәр чак миңа сөеп багасың. Сөендерә мине игелекле җаның, кем яратмас шундый баласын. Алга барып үрләр яулаганда, фәрештәләр сакта торсыннар. Баласына изге булганнарга ак җилкәннәр юлдаш булсыннар. Кадерле Нурия Хансеверовна, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын
сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Мәңге яшь бул